Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Туғаннары босым ясаса да, наркологлар хостаханәгә салудан баш тарта. Газ шартлатучы Михаил Тимохинны хостаханәдән иенә кайтарып җибәргән нарколог Наталья Евдокимова судка кадәр нинди сак астында булачак? Яшел Үзән шәһәре судыннан Рания Абдрахманова. Татарстан суднылары белән дә нефть сәнәгатендә хезмәттәшлек итү белән дә кызыксыналар. Наша продукция нужна у вас, ваша продукция нужна у нас. Архангельск өлкәсе делегациясының Татарстанга визиты барышында ниләр хакында килештеләр? Гөлназ Сайфетдинова. Татарстанда һәйкәлләрне тәртипкә китерә башладылар. Сада тутырга тырышабыз инде. Бу эш иң беренчеләрдән булып кайсы районда башлана? Бу хакта тулырак Руслан Хусайдинов. Бөтен дөнья татарларын берләштерүче басма. Һәр бер өлкәдән яңалыкны алып, шушы гәҗиткә куеп дөньяга күрсәтергә. Казан тормышы гына түгел. Анда Аштраханда бар, Төмәндә бар, Австралиядә, Америкада бар. Татарлар газетасының 10 еллык юбилеена багышланган кичәдән Айгөл Бәдретдинова репортажы. Суднылар төзү белән нефть сәнәгатендәге уртак җитди проектлардан алып, мәдәни мирас объектларын саклауга кадәр. Татарстан һәм Архангельск өлкәсе бүген элемтәләрне ныгыту юлларын барылады. Губернатор җитәкчелегендә әлеге төбәк делегациясенең Татарстанга эшлекле сәфәре башланды. Инде 4 килешү имзаланган, аерым бер предприятиеләрдә булырга өлгерәләр. Төп сөйләшү губернатор белән президентның Кремльдәге очрашуы барышында булды. Кайсы өлкәләрдә элемтәләрне ныгытырга җыеналар? Киләсе репортажда. Архангельск өлкәсе белән Татарстанны сәүдә икътисади, фәнни, техник һәм социаль мәдәни мөнәсәбәтләр бәйли. Хезмәттәшлек 2012 елда имзаланган килешү буенча бара. Бу очрашу аңа өстәмәләр кертүне, бергә активрак эшләүне күздә тота. Хотел бы поблагодарить вас за визит в нашу столицу Казань. Безнең республика Архангельскига йөк машиналары, автобус, шиналар, нефть химиясе продукциясе, пыяла, азык-төлек, медицина җиһазлары җибәрә. Әлеге өлкәдән исә целлюлоза, кагаз сәнәгате продукциясе кертелә. Хәзер Татарстанда Архангельскига пассажирлар ташучы 2 карап җибәрергә әзерләнәләр. Төбәкнең флотны яңартуга ихтыяҗы бар. У вас регион, конечно, в 9 раз больше нас, или где-то 8-9 раз больше нас, и по многим направлениям водный транспорт — это единственный путь, возможность перемещения. Поэтому нам очень важно также, чтобы и судостроительная наша корпорация активно работала по вашим проектам. Президент губернаторның Россия икътисади үсеш министры урынбасары булып эшләгән вакытларында искә төшерде. Ул чакта Александр Цибульский Иннополис проектына һәр яклап теләктәшлек күрсәтә. Было много разных комментариев, тем не менее, в вашем лице мы всегда получили поддержку, и проект, вот видите, он уже работает в целом не только на Татарстан. Его задача — это крупный российский IT-проект. Архангельск өлкәсендә яшәүче татарларга булышлыгы өчен аерым рәхмәт. Бүген төбәктә 3000-гә якын милләттәшебез яши. Җирле хакимият органнары ярдәме белән 2018 елда Архангельскиның тарихи мәчете яңадан торгызыла. Татарстан үзенең гореф-гадәтләре күп төрлелеге белән билгеле. Бездә төрле милләт вәкилләре яши. Әрмән, Азәрбайҗан, татарлар. Уртак тел табып яшибез. Казаннан Архангельскига туры һава юлы бар. Бу да туризм эшлекле мөнәсәбәтләрне ныгытуга этәргеч диләр. Губернатор әйткәнчә, аларның бу сәфәре вакытында инде 4 килешү имзаланган. Шул исәптән югары белем бирү һәм IT-технологияләр тармагында да. Безнең университетлар Иннополис белән килешү имзалады. Минем уйлавымча, Татарстан төрле үзгәрешләрнең башында тора. Иннополисны булдыру һәм үстерүдә үзенең дә өлешем бар. Мөнәсәбәтләрне ныгыта алырбыз дип ышанам. Очрашу азагында Рөстәм Миңнеханов Александр Цибульскийга ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Яшел Үзәннең психоневрология диспансеры наркологы һәм бүлек мөдире Наталья Евдокимова тикшерү вакытында өендә булачак. Бүген шәһәр суданы 30 майга кадәр өй арестына җибәрде. Исегезгә төшерәбез, әлеге ханым 29 март көнне газ шартлаган фатирда яшәүче бабайны хастаханәгә салудан баш тарткан булган. Тикшерү комитеты ваемсызлык мәддәсе буенча җинаять эшен алып бара. Шикләнелүче ханым үз гамәлен бүген судта ничек аңлатты? Бу хәл психик тайпылышы булган кешеләр белән бәйле нинди проблемаларны кузгатырга мөмкин? Җәмгыятьтә нинди фикерләр уятты? Рания Абдрахманова тулырак. Наталья Николаевна, вы согласны с тем, в чем вас подозревают?
Наталья Евдокимова журналистларның сорауларына жауап бирмәде. Бүген шәһәр судында тикшерү вакытында аның кайда булачагын хәл иттеләр. Утырыш барышын видеога төшерергә ярамый иде. С целью обеспечения безопасности, защитный, я думаю, что не стоит снимать ее лицо в сложившейся ситуации. Наталья Евдокимованы 30 март көнне кулга алалар. Ул 87 яшьлек Михаил Тимохинны хастаханәгә салудан баш тартуы белән үз вазифасына салкын карауда шикләнелә. Тикшерүчеләр фаразлавынча 29 март көнне Михаил Тимохинны ашыгыч ярдәм машинасы белән Яшелүзәндәге нәкъ менә шушы психоневрология диспансерына алып киләләр. Наталья Евдокимова сүзенә караганда, ул үзен тыныч тота, бернинди агрессия билгеләрен дә күрсәтми, ә менә туганнары киресенчә. Вопрос стоял в том, что на госпитализации настаивали родственники. Аны туганнары хастаханәгә салырга сорады. Барысы бергә кызып сөйлиләр. Пациент бабай хастаханәгә салудан баш тартты. Психиатриядә кешене мәҗбүри яткырып дәвалауның үз кагыйдәләре бар ди судта Наталья Евдокимова. Мин закон буенча эшләдем дип белдерә. Таких привозят практически ежедневно. Мондый пациентларны көн сайын диярлек алып киләләр. Психик тайпылышлы туганы булган кешеләр күп. Туганнары тели дип кенә яткырып дәвалап булмый. Өстәвенә тикшергәндә бабай үзен тыныч тоткан, үз-үзенә зыян сала торган кешегә охшамаган. Диспансердан кайтып берничә сәгать узуга Михаил Тимохин яшәгән өйдә газ шартлый. 2 кеше һәлак була, тагын 4-се җәрәхәтләнә. Шуңа күрә тикшерүчеләр бабайны кайтарып җибәргән Наталья Евдокимовадан да шикләнә. Алар тикшерү барышында аны өй арестында тотуны сорый. Учитывая, что Евдокимова подозревается. Наталья Евдокимованың гамәле Михаил Тимохин кылган җинаяткә йогынты ясамадымы дип шикләнәбез. Бу ике вакыйга бер-берсенә бәйле булырга мөмкин. Нәтиҗәдә ялгышлык белән 2 кеше үтерелә, берничәсенә зыян килә. Судья Евдокимованы өй арестына җибәрде. Наталья Евдокимова бер айда 29 көн, ягъни 2021 елның 30 майына кадәр өендә торачак. Әлеге хәлдән соң җәмәгатьчелек психоневрология диспансерына салу тәртибе буенча фикер алыша башлады. Бабайны яткырырга кирәк булганмы, юкмы? Якын тирәңдә шундый кешеләр булса, кая мөрәҗәгать итәргә? Алар сиңа куркыныч тудырса, табиблар диспансерга салмаса, нишләргә? Психиатрия ярдәме турындагы законның 29 маддәсе буенча психик тайпылышлары булган кешене үзенең рөхсәтеннән башка дәваланырга салу өчен берничә сәбәп бар. Врачлар кырга тиешләр. Ярыйма кеше үзеннән карый алама ул, кешегә зыяны киләме дип. Шундый мәсьәлә кара кирәк. Аларның методиклар бар, аларның үзләренең практика бар. Карарга ничек. Алай бит күршеләр, ниләр кем шамый алып барып психушкасыларга алай булырга тиеш тә түгел. Андары бөтен кешене бит больницага булмый. Последние годы увеличивается. Соңгы елларда табибларның эшенә карата шикаятләр еш ишетелә башлады. Тик судка сирәк барып җитәләр. Закон буенча табибның эше кеше тормышына тәэсир итәргә мөмкин булган карарлар белән бәйле. Шуңа аларның кай вакыт ялгышуы да ихтимал. Очень важно понимать, что вот эта профессиональная работа иногда может приводить к добросовестному заблуждению и каким-то иным факторам, но это не является преступлением. Шул ук вакытта балаларның ата-ана өчен җаваплылыгын да онытырга ярамый дип белгечләр. Рания Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Яшелүзәндә газ шартаудан зыян күрүчеләр вакытлыча яңа йортта яшәячәк. Алар республика хөкүмәте һәм Татарстан президенты каршындагы торак фонды ярдәме белән шәһәрдә социаль ипотека буенча төзелгән яңа йортта торачак. Ул Яшелүзәннең Сәйдәш форамында урнашкан. Зыян күрүчеләр бүген фатир ачкычларын ала башлады инде. Иртәгә алар күченә башлый. Бүген инде 13 гаилә ачкычларын алдылар. Шушы көннәрдә инде калганнарда алып бетерәчәк. Әлеге кешеләргә инде машиналар белән һәм волонтерлар белән ярдәм итәчәкләр. Аларның җиһазларын, әйберләрен зыян күргән йорттан яңа фатирларга күчерү буенча. Төнге 11-дән мәктәп янына килеп чиратка басканнар. Әлмәттә балаларын 1нче сыйныфка укырга бирергә теләүче әти-әниләр шундый ыгы-зыгы тудырган. Моны видеога төшереп социаль челтәргә дә куйганнар. Бүген ил буйлап мәктәпкә тәүге тапкыр аяк басачак балаларның әти-әниләреннән документлар кабул итә башладылар. Ни өчен аларны электрон төстә тапшырып булган заманда әлегә һаман чират бар. Шулпан Касыймова ачыклады. 21 век, 21 год. Родители пытаются отдать первоклассников в школу. Әлмәтнең 26-нчы инженер лицейына балаларын укырга бирү өчен ата-аналар чиратны төнгә 11-дән ала башлады. Иртәнгә чират озын иде инде. Һәммәсен аерым кабул иттеләр. Спокойно, иртә белән килдем. Менә заявление тутырдым. Спокойно будет, если ребенок здесь будет ходить. Без бу районда яшибез, бала монда йөрсә тынычрак була, безгә дә эштән сорап китәргә кирәкми.
26 лицейга 4 сыйныф җыярга планлаштыралар. Бу 120 бала дигән сүз. Әгәр дә укучылар саны артып китсә, өстәмә сыйныф ачарга планлаштыралар. Микрорайон новый, школа новая. Бу әле яңа микрорайон, яңа мәктәп. Әлбәттә, һәр ата-ана үзенең баласын ишек алдындагы уку йортына бирәсе килә. Аларны да аңлап була. Биредә яшәү урыны буенча теркәлмәгән кешеләр дә урынга дәгъва итә. Монысы Казанның Салават күпере бистәсендә урнашкан 189-нчы гимназия. Ул 1200 укучыга исәпләнгән. Микрорайон көннән-көн зурая. Димәк, баласын монда бирүчеләр дә арта. Шуны истә тотып, мәктәп җитәкчелеге чарасын күрә. Әти-әниләр алдан язылып килә. Сделали информирование населения. Без март айында социаль челтәрләргә балаларны кабул итү буенча мәгълүмат урнаштырдык. Комиссия әгъзалары һәрбер ата-анадан кайчан килә алуын сорашты. Аларны шул график буенча чакыра башлыйбыз. Шуңа чират юк. Казанның 179-нчы гимназиясе дә дәрәҗәле уку йорты булып санала. Быел 240 бала кабул итәргә планлаштыралар. 6 сыйныф тупланачак. Биредә дә документларны алдан язылып китәргә кирәк. Монда эләгү өчен кайбер ата-аналар ул һәм кызларын янәшәдәге йортларга пропискага кертәләр ди мәктәп җитәкчелеге. Мондый очраклар узган елда булган. Когда действительно вызывают какие-то сомнения или вопросы. Әгәр нинди дә булса шик туа икән, без гаиләләргә барабыз. Дәрес әзерләү һәм йоклау урыннары бармы, ничә кеше яши? Мәктәпләрдә чиратлар ажиотаж булмасын өчен мәктәпләр инде алдан ук регистрация уздыра башладылар. Әти-әниләргә билгеле вакытка гына чакыралар һәм документларны шул рәвешле кабул итәләр. Кайбер мәктәпләр онлайн регистрация инструментларын да куллана башлады. Ул да үзенең яхшы якларын күрсәтә башлады, эффектив булуын. Бүген Богородский авылы мәктәбендә дә документлар кабул итә башладылар. Биредә шәһәрдәге кебек алдан язылырга кирәкми. Укырга кергә теләүчеләр күп ди җитәкчелек, ләкин шулай да зур чиратлар күренми. Төшкә кадәр 5 гариза кабул ителгән. Питрәшнең Богородский җирлегенә 6 авыл керә. Шуңа укырга керүче балалар саны күп. 40 кеше генә кабул итәбез диләр. Көйектә төзелүче мәктәп хәлне җиңеләйтер дип уйлыйлар. Январь айында шалтыратка инде мәктәпкә, кайчан заявлениеләр бирергә кирәк дип миңа әйттеләр, 1 апрельдән башлана дип. Бүген 1 апрель мин килдем, заявление яздым да. Хәзер көтәчәкбез. Быел республикада 54 меңнән артык бала укырга керәчәк. Яңа тәртип буенча уку йортлары 1-нче сыйныфка кабул итү турындагы буйрыкны 30 июньнән соңына чыгарачак. Бу яшәү урыны буенча һәм өстенлекләргә ия булган кешеләргә кагыла. Чулпан Касымова, Филүзә Хәмидуллина, Игорь Романов, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Коронавирустан прививка ясаткан дигән ялган белешмә саталар. Интернет шундый игъланнар белән тулган. Бәяләре 1 меңнән алып 3 мең сумга кадәр. Гыйнвар аенда гына да Роскомнадзор меңләгән шундый белдерүгә тап булган. Кешеләр ни өчен мондый сертификатларны сатып ала? Аның ялган икәнен ничек ачыклап була һәм бу эш өчен нинди җәза каралган? Гөлнар Сайфетдинова сөйләр. Исәнмесез, вакцина ясату турында белешмә ничә сум тора? 1200 сум. Сертификат турында сорауыгызмы? Әйе, үрнәге бармы? Бар. Интернет шундый игъланнар белән тулган. Роскомнадзор сайтларны яба тора, әмма бу ташкынны туктата алмый. Без сезгә электрон форматта гына эшләп бирә алабыз. Анда сез 2 вакцинаны да ясаткан дип язылачак. Мәскәүдәге сатучыларның берсе хәтта ялган сертификатның үрнәген җибәрә. Казан мөхере белән эшли алам дип ассызыклый. Беренче генә эшләүбез түгел, барда тәртиптә. Мөхер беләнме? Кайсы хастаханәдән? Әгәр шалтыратып сорасалар, номеры буламы? Әлбәттә була, әмма беркем дә расламаячак. Расларлык әйбер юк шул ди юристлар. Өстәвенә мондый сертификат өчен сатучыны да, алучыны да җинаять җаваплылыгына тарта алалар. Кеше бу ялган белешмәдән файдаланганмы, юкмы, анысын сорап тормаячаклар. Ул бит ялган документ сатып алган. Может быть, или ограничение свободы. 2-дән 3 елга кадәр ирекләрен чикләргә яки 2 елга аннан мәхрүм итәргә мөмкиннәр. 3 айдан 6 айга кадәр арест булуы да бар. Андый сертификат яхшыга илтми. Мондый сертификат нәрсәгә кирәк соң? Бәлки кемдер чит илгә ПЦР тест ясатмыйча гына чыгып булыр дип лидер. Туристлык фирмаларында моны инкар итәләр. В основном страны, которые сейчас принимают туристов, Хәзер нигездә бөтен илләрдә ПЦР сорый, әмма вакцина картасы турында сөйләшүләр бара. Бу турыда Греция, Кипрда әйттеләр инде. Вакцина ясатучының яшел картасы нинди булыр, беркем дә белми әле. Мошенниклар кәгазь сата. Прививка ясаткан кешене чыннан да федераль реестрга кертәләр. Аның буенча тикшереп карау минутлык эш. Өстәвенә дәүләт хезмәтләре порталында аккаунты булган очракта вакцина ясаткан кешенең бу эшне дәлилләүче документы булачак. Сырхауханәдән кәгазь вариантын да алырга була. Мошенниклар шуннан файдалана да. В принципе, если есть печать Әгәр учреждениенең мөхере, штампы, табиб мөхере була икән, моны ачыклау кыен түгел. Ялган белешмә бирелгән
китерелгән икән, әлбәттә чаралар күреләчәк. Біз де сертификатқа заказ беріп қорадық. 2000 сум төләп 4 сағат көттік, һәм менә белешмә әзір. Сул ягында өскі яқта Агафонов исемендәге йолышлы авырулар хастаханасы мөхіре, уң ягында оста табибның имзасы һәм мөхіре. Прививка ясату көнендә вакцинаның атамасы да, сериясы да күрсәтелгән. Бу фотошопмы, әллә чын язмамы, без әле тикшерәчәкбез. Гөлнар Сайфетдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Ижовка авылы янәшәсендә Түбән Кама су саклagычының яры җимерелә. Россия Дәүләт Думасы депутатлары төрле ведомство вәкилләре бүгін аның ярын ныгыту турында фикер алышты. Ижминводы шифаханәсенең тирә-ягын төзекләндерү турында да сөйләштеләр. 14 апрельдә узачак киңәшмәгә кадәр проект документларын әзерләү бурычы куелды. Исегезгә төшерәбез, Түбән Кама су саклагычы ярын ныгытырга кирәклеген Ижовка авыл җирлеге башлыгы җиткергән иде. Әлеге мәсьәлә буенча сөйләшүләр узган елның октябреннән бирле бара. Привлечь инвесторов. Бу эшкә инвесторларны җәлеп итәргә кирәк. Минемчә, алар табылыр, кызыксынулары уяныр дип уйлыйм. Идеялар һәм проект кирәк. Үсеш стратегиясын булдыру мөһим. Сегодня юл инфраструктурасын үстерергә кирәк. Бу бит бик матур урыннар. Моннан һичшиксез пароходлар йөрергә тиеш. Бүген Татарстанда чисталык 2 айлыгы башланды. Шушы вакыт эчендә урам һәм ишек алларындагы кар астыннан баш калкыткан чүп-чарны җыштырырга, парк һәм скверларны тәртипкә китерергә, төрле оешмалар янындагы мәйданнарны чистартып бетергә тиешләр. Беренчеләрдән булып әлеге эшкә Бердәм Россия партиясе алынды. Питрәш районының Ленина Кокушкин авылындагы һәйкәл. Ул Бөек Ватан сугышында ватан өчен башын салганнар истәлегенә куелган. Бердәм Россия вәкилләре, яшь гвардиячеләр һәм активистлар күмәкләшеп монументны һәм аның тирә-юнен чистарта. Кардан арындыралар, чүп-чарны махсус капчыкларга тутырдылар. Без памятникны чистота тотарга тырышабыз. Это место для нас дорого. Студент вакыттан ук волонтер булып йөрим. Ел сайын мондай эшләрдә катнашам. Чиста булгач үзебезгә дә рәхәт бит. Как раз это место. Әлеге урында төзекләндерү эшләре башкарылачак, 9 майга кадәр танкта урнаштырылачак. Татарстанда бөек җиңү хөрмәтенә куелган 2600 һәйкәл бар. Хәзер аларның һәрберсе тикшерелә башлады. Барысы да тиз арада тәртипкә китерелергә тиеш. Бердәм Россия партиясенең яңа проекты ярдәмендә. После зимы нужно посмотреть. Кыштан соң барлык һәйкәлләрне карап чыгарга кирәк. Янәшәдәге мәйданнарны да, алар да чиста, тәртиптә булырга тиеш. 9 май көнне һәйкәлләр янына килүчеләр ата-бабалары рухына тыныч күңел белән дуга кыла алсын өчен. Питрәштә башланган күркәмеш республиканың барлык районнарында да дәвам итәчәк. Һәрбер һәйкәл ерактан ук матур итеп балкып торырга тиеш. Питрәш районыннан Руслан Хусудинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Локомотивы роста конкурсының финалы узды. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, әлеге проект талантлы яшь белгечләрне ачыклауда зур ярдәм. Локомотивы роста үз эшен 2018 елда башлаган иде. Пандемия белән бәйле чикләүләргә дә карамастан, анда катнашучылар актив эшчәнлек алып барган. Теләк белдергән 150 кеше арасыннан сайлап алынган 50 кандидат республиканың иң зур предприятиеләрендә, КамАЗда, Татнефтьтә, Яшел Үзән заводында тәҗрибә туплады. Гөлназ Абдракыйпова башкарган проект иң яхшысы дип танылган. Ул авыл күренешләрен кызыклы итеп фотога төшереп, туристларны Татарстан районнарына җәлеп итү турында. Татарстану нужны талантливые и целеустремленные молодые люди, обладающие современным мышлением. С таким капиталом любые стратегии, любые инновации по плечу. Поэтому республика вкладывает серьезные средства в образование и молодежную политику. Тернәкләндерү үзәкләре, мәктәпләр, дәвалау учреждениеләре хезмәткәрләре шул исәптән ата-аналарда аутизм авыруы турында күбрәк мәгълүмат белә алачак. Татарстанда "Өйдә бер үзе" дигән яңа социаль проект эшли башлады. Бүген аны кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында тәкъдим иттеләр. Әлеге проект үзенчәлекле балалар белән аралашу күнекмәләренә өйрәтә. Татарстанда аутизм диагнозы куелган 800 малай һәм кыз бар. Алар авырдан аралаша, үз сүзләрендә тулысынча карый алмыйлар. Яңа проект тәрбиячеләрен укытып, балаларны гади тормышка тизрәк җайлаштырыр дип көтелә. Безнең бик күп революцион центры хезмәт министерствода. Олар эшлиләр бөтен районнар буенча. Мәктәпләрдә, классларда шундый балалар укыйлар. Балалар бакчасында бар. Аны әйтергә кирәк, кайсы мәктәптә, кайсы балалар бакчасында, кайда нинди центр бар. Әти-әниләр аны белергә тиешләр. Интернет, социаль челтәрләр балалар сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Анда яшьләр психикасына зыян сала торган махсус төркемнәр, сәхифәләр булуы билгеле. Алардан ничек сакланырга? Бүген Дәүләт Советында Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге шушы сорауларга җавап эзләде. Парламент рәисе орынбасары Татьяна Ларионова мәгариф һәм цифрлаштыру министрлыкларына интернетта бала иминлеген тәэмин итәр өчен махсус контент булдырырга кирәклеген әйтә. Балалар аларның әти-әниләре өчен интернет куркынычсызлыгы курслары оештырырга, дәресләр вакытында балаларга телефон куллануны бөтенләй тыярга дигән тәкъдимнәрдә яңгырады.
Татар эшмәкәрләре җыенының икенче көне бүген Тукай районында үтте. Бөтен Россиядән җыелган милләттәшләребез биредәге фермерларның ничек эшләвен күрде. Аларга терлекчелек, кошчылык хуҗалыкларын, төрле җитештерү цехларын күрсәттеләр. Берничә ел элек кенә буш кыр булган урында менә шундый мега ферма төзелгән. Фермер Миңнехуҗин үз хуҗалыгында йөзләгән баш сыер, ат, сарык асрый. Терлекләрнең көрлеген, мондагы шартларны кунаклар тиешенчә бәяли. Үзебезнең сөйгән Татарстаныбызга килеп, инде малчылыктан уранып, яки кошчылыктан уранып, тәҗрибә алып, гыйлем алып, үзләре кайтабыз. Ә монысы районның иң алдынгы кош үстерүчеләре ханыфлары. Алар асраган тавык чебеш саны 1,5 миллион җитә. Итне Россия күләмендә саталар. Менә бүген мал фермасында булдык, күрдек, бик күп яңа әйберләр күрдек, инде современный үзәктәге заманча технологиялар. Авыл җире дигәч тә гөл тавык та мал гына асрамыйлар. Югары суык суда мәсәлән менә шундый цех эшли. Анда тимер, резин, пластик детальләр җитештерелә. Менә шундый күп төрле тармакларны күрсәтәбез. Инде һәрберсе үзенә нәрсәдә булса алып китә икән, без бик шат. Бу яңалык җитәрлек дип әйтәсебез килә. Ит, сөт, май, йомырка, чәкчәк бирдә җаның теләгән тәм-томны табырга була. Тукай районының 32 авыл җирлеге бирдә үз продукциясын тәкъдим итә. Делегатлар авыл хуҗалыгы күргәзмәсендә дә булды. Районга сәяхәттән соң һәркем кыйммәтле тәҗрибә алып китә. Безнең якта андай авылда безнең урнаша инде берәр эшмәкәр, авыл хуҗалыгы буенча бездә производство юк. Тукай районы шуның белән аерылып тора. Бөтенесе бергә берләшкән бер авыл җирлегендә. Эше булган авылның ашы бар, ә икмәк булса җырда була. Тукай районына сәфәрдән соң Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләр бу фикергә кабат инанды. Тукай районыннан Илшат Әюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Аны балалар да 100 яшьлек әбиләр дә укый. Бөтен дөнья татар конгрессы чыгарган Татарлар газетасы үзенең юбилеен 10 еллыгын билгеләп үтә. Иҗади кичә Казанда үтте. Айга 2 тапкыр чыгучы газета ничек бөтен дөнья татарларын берләштерә. Авторлары нинди темаларны яктырта? Бәйрәм концертыннан безнең репортаж. Гадәттә тарихи ватан хәбәрләрен алар газетадан укып белә. Ә бүген үзләре шул газета юбилее уңайнан оештырылган концерт геройлары. Халкыбызның шир моңнарын филармония фойесында Чувашиядән килгән мишәрләр ансамбле яңгырата. Сәхнәдә исә газетаны 10 ел дәвамында әзерләүче иҗат төркеме. Татарстан президенты башлангычы белән Татарлар газетасын Конгресс 2010 елдан чыгара. Башта ул халкым минем исеме белән бастырылган. Газетаны татарлар яшәгән һәр төбәктә укыйлар. Америка, Австралия, Бельгия дисеңме? Басмада танылган шәхесләр, күренекле иҗат әһелләре турында сәхифәләр, бөтен дөньяда яшәгән татарлар тормышыннан яңалыклар. Язылучылар арасында балалар да, өлкәннәр дә. Азнакайда мәсәлән 101 яшьлек даими укучы Хәдичә апа бар. Без анда бөтен дөнья татарларының эшчәнлеге белән, тормыш, гырык гадәтләре белән танышып торабыз, чөнки бөтен илләргә дә чыга бит. Бик эчтәлекле, бик бай эчтәлекле газет. Татарлар газетен Киров өлкәсендә дә беләләр, укыйлар, яраталар. Чөнки анда Киров өлкәсе татарларын турында да бик яхшы, бик эчтәлекле материаллар чыгып бара. Һәрбер өлкәдән яңалыкны алып, шушы газеткә куеп дөньяга күрсәтергә. Казан тормышы гына түгел. Анда Аштраханда бар, Төмәндә бар, Австралиядә, Америкада бар, Турциядә бар. Америкада яшәүче Фарук абый Гыйззәтуллин турында язма чыкканнан соң, аны Башкортстандагы туганнары эзләп тапты. Бу гаилә 100 ел аралашмаган булган. Бу да безнең уңышыбыз. Без татарларны менә бергә аралаштыра, очраштыра һәм тамыр җипләрен бәйли алдык. 100 елdır Amerika'da yaşayın. Amerika'nın Kaliforniyasында. Чит ил милләттәшләребез котлау сүзләрен онлайн җиткерә, ә газетаның авторлары истәлекләрен яңарта. Шуларның берсе җырчы Фердинанд Саляхов. Ул газетаның даими корреспонденты 10 ел дәвамында укучыларны татарның музыкаль сәнгате белән таныштыра. Әлбәттә инде монда безнең Игам агалар, Зилә Сөнгатуллина, Рим Ибраһимова, Зөһрә Сәхабиева, Наил Сәгъди, музыкантлар, Айрат Хәмитовлар һәр жанрны алырга тырышып, сәнгатькә кагылган олы сәнгатькәрләрне шушы газеташа бөтен дөнья буйлап халыкка җиткерергә тырыштык. Әдәбият, шигърият, театр тормышы белән Луар Шакирҗан газета укучыларын театр кичә бүген иртәгә сәхифәсендә таныштырып бара. Пропаганда безнең милли сәнгатебезне һәр яктан баранда. Мин аны бик кызыксынып, бик яратып укыйм. Төрле язмышлар дисеңме? Бүгенге көн яшьләр нишли барсын да белеп барасың. Менә әллә кайда Магаданда яшәгән кеше шушы газетны укып үзен Казанда татарның үзәгендә дип аңлый алырлык. Мәдәниятебезне, мәгарифебезне, милли мәгарифебезне, эшмәкәрләребезне, галимнәребезне, гомумән татар милләтендә булган
барлық халқымызны ғұрурлық хисі белән сугарылган газета. 10 ел күз ачып йомганчы узып киткәнде газета редакциясы хезмәткәрләре бүген алар котлаулар кабул итә, алдагы көннәргә әле тагын да зуррак максатлар куялар. Киләсе саны апрель уртасында дөнья күрәчәк. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Рудольф Нуриев исемендәге балет фестиваленә билетлар сатыла башлады. Аларны көнендә үк алып бетергәннәр. Халыкара классик балет фестивале Казанда 13 майдан 2 июньгә кадәр барачак. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында аны 1000 и одна ночь әсәре ачып җибәрә. Программага Чайковскийның Лебединое озеро, Минкусның Баядеркасы кебек классик спектакльләр кергән. Узган ел пандемия сәбәпле фестивальне майдан декабрьгә күчергән иделәр. Быел ул үз вакытында узачак. Классик балетлар арасында бер милли спектакль, бу Резида Ахияровның Алтын Урда. Бу фестивальда елга йөрим, и «Спящий красавица» спектакльгә бүген билет алырга килдем. Әлегә шундый яңалыклар иде, матур кичләр сезгә, сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча Бөгелмә, Баулы, Ознакай һәм башка көнчыгыш районнарда иртән ява башлаган вак яңгыр көндез туктый. Циклон тәэсирендә республикабызның кайбер районнарында явым-төшемнәр урыны белән көчле җил көтелә. Көндез температура берничә градуска күтәрелә. Төньяк-көнчыгышта 8 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртәнге сәгатьләрдә яңгыр явып үтәчәк, кичкә һава шартлары үзгәрә. Киләсе атнада явым-төшемнәр кими, кояшлы көннәр күбрәк булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе вак яңгыр явып торачак, урыны белән көчле җил көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә төштән соң көн аяза, явым-төшемнәр юк диярлек. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан булытлы һава, төнлә дә иртән дә яңгыр явачак. Халык сынамышлары буенча апрель башында яңгыр күп яуса, яз озакка сузылыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүгә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Прямо сейчас запишитесь на прием в Доктор Ост за полцены. Да где они? Эти границы! Если делать по уму, в БТИ пора ему! Определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму. Татарстанның техник инвентаризация бюросы bti.rt.ru рәсми сайты аша заказ биреп, 10% ташлама алыгыз. Казанда яңгыр явачак 8 градуска кадәр җылы, көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.